25-ci topkır Tatarstan'da Tatar yaşları günleri, yaş milletleşleri biz için öz işliklerini aşa. Hem bu yılda elgi şarada türlü tübeklerden 200'ge yakın vekil katnaşa. Hem biz sizni şın kumulden selamli biz. Şimdi sırama, ışratın da yarandı. Sina aşık bulanım, siz bir şey de kullanmam. Yürek dili uzitte, yey yey yey. Barımızda da Tatarstan Respublikası jetekçiligi isminden prezidentimiz. Ol bugünkü günde Rüstem Nurgaliyevich vaqtlı şa vazifalarını başqara degen sözde bolsak da bar, bu bizning prezidentimiz bizning üçün. Anın isminden ham şahsen özüm şin köngülden sizni barınızni salamlayım. Siz elbette meni tugel Farid Xayrulloh Muhammad şunni kutkanisiz. Ansı mina bik yaxşı maqlum. Mine anın şığışı menim kolda. Şirik asır boyuna Federal Milli Avtonomiya hem İdil Yaşlar Üzengi tarafından ministerlik yerdemi bilen ütkarlat durgan bu şaranın elbette öz yüzü var. Ul Tatar yaşların birleştirünün tüp milli medeni şarasına evrildi. Milli yaşlar hareketinin veteranlarını da selamlisim kile. Onlar da bizden arada bugün. Rahmet sizge. Siz başlap ciberdiniz bu zor işini. Benim kuz aldım da buldum. Min ul vakıpta, ul yıllarda Yaşlar gazetesi, Молодежь Татарстана газетесінің баш мүхәррері едім. Біз аны күзетіп тұрдық, қатнашып. Мұнда айтылған бұл бірінші форумда қойнап тұрған дискуссияларда қатнашып, қатнашушылар тарапынан айтылған идеяларды құплап, газетада бұл материалдарды шығарып тұрдық. Һәм мына ол шырда айтылған идеялар сіз мына яшьлар тарапынан, олар бүгін бик күпләре тұрмышқа ашты. Мен сізні барығызна да бірдәмлікке шақырыр едім. Біз бірдәм болсақ қына, біргәләп ішләсәк қына, бір-бірімізні торқа алмасақ қына күшлі милләт бола алабыз. Қайбір кішінің бет қабыл етесі келмей Татарстанның шул қатлы алдыңғы болуын менімше. Міне шул фонда түрлі бәхәсләр келіп шыға. Нинди генә эшләр башкарылса да, законсыз уен салоннары менә бу мәсьәлә белән бәйле бу информацион атакалар дип әйтәм инде республикабызга. Менә бүгенге иҗат яшьләре дә монда шу бар, бардыр дип уйлыйм. Монда гомумән яшьләр генә түгел, киләчәктә бу Идел лагерында җыелган масштаблары киңәйсен иде. Монда төрле төбәктән килгән яшьләр белән бергә Татарстанның, Қазанның, Россияның төбәкләренә килгән иҗат яшьләре дә тупланысын иде. Чөнки иҗат яшьләре булган җирдә һәр вакытта да күңелле була, шау-шу була, кызык була һәм эштәлекләрәк була. Инде монда җыелуның тагын бер бик олы максаты бар. Мин ул хакта инде сөйләшеп тә утырдым, янәшәдә кешеләр белән. Сез монда әгәр дә татар яшьләре форумына җыелгансыз икән, димәк сез безнең халкыбызның киләчәге турында уйлыйсыз. Әгәр дә сез безнең халкыбызның киләчәге турында уйлыйсыз икән, димәк сез аның үткәнен яхшы белергә тиеш. Булды шундый заманнар, үзенең татар булуын әйтергә кыенсыны биргән кешеләр дә шактый күп иде. Чөнки татар дигән исем ниндидер бер ят бер исем шикелле иде, аны әйтергән уңайсыз булган чакларда була иде. Безнең Казаныбызда хәтта татарча трамвайларда, троллейбусларда, автобусларда сөйләшергә кыенсынган чаклар бар иде. Аллаһка шөкер, ул заманнар үтте. Без хәзер кая гына барсак та, үзебезнең татар булуыбыз турында горурланып сөйлибез. Бик зур рәхмәт ветеранларга. Менә алда беренче рәттә, икенче рәттә безнең ветераннар утыра. Аларның күбесе ирек менә иң беренче көннәреннән үк башлап йөргән егетләрнең берсе. Күрәсез, 25 ел бер генә елда татар яшьләре көннәре өзелеп тормады. Һәм менә минем бүтән 25 ел буена үз алдымда һәрбер шушы көннәр 90-нчы елда әле Советлар Союзы вакытында, әле Комсомол партия вакытында оештырылып киткән чара бик нык авыр вакытларда. Мин ул вакытта обком комсомол секретаре идем, менә миңа кирделәр Рим белән Резидә һәм шушындый фикерне белдерделәр. Шушындый көннәр оештырсак, шушылай җыйсак татарлар ничек булыр икән дип, әлбәттә инде без менә бана ябыштык, әле ул вакытта комсомол акчасына дип әйтимсең инде, өлкә комсомол комитет акчасына. Шунда менә
ул сыраны ыштырдык һәм шуннан соң инде киңәя барданың төрле чырлары булды 90-нчы елларда бигрәк кыйдырак шапта теге башка күләмдәрәк үткәрдек ләкин менә барыбер хәзерге соңгы елларда без аны менә яшьләр һәм спорт министрлыгы белән берлектә идел яшьләр үзәге белән һәр ел үткәрәбез һәм киләчәктә дә исән-сау булсак тагын үткәрәчәкбез күрәсез әкертенләп шушы безнең идел яшьләр лагерын инде камилләштерәбез дә менә күрәсезме якында гына зур мотор культура спорт сарае салып ятабыз бу шушы лагер өчен урамга да чыкмыйча кирип йөри торган булачак быел сенсо булсак без аны менә ноябрь аенда тапшырабыз икенче елга килегез мотор иттереп тагын да зуррак уңайлыклар тудырабыз